Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz tafsir dərslәрен davam иттербез. Үткән дәрестә без шушы тәфсир нигезләре турында сөйләшкән идек. Бүген инде Фатиха сүрәсенең исемнәре, Фатиха сүрәсенең өстенлеге турында сөйләшербез. Менә күп кеше инде сорый, ничек соң намаздан тәм табырга, ләззәт алырга, ничек хушуклыгыбызны арттырып була дип. Менә без укый торган сүрәләрнең һәм әйтә торган зикрләрнең мәгънәләрен беләбез икән, нәрсәне әйтәбез. Менә бу намазда тәм табырга ярдәм итәчәк. Менә күбебез кызганычка каршы Фатиха сүрәсен укый, Кәүсәр сүрәсен, Ихлас сүрәсен, Фәләк, Нас, Кафирун, Насад, Субхана раббил а'ла, Субхана раббил азим ди, Әт-тахият укый, салават әйтә. Әмма нәрсә әйтәбез, мәгънәсен бик аңлап, төшенеп бетермибез. Менә бу безнең яктан инде кимчелек. Менә ничә ел намаз укыйбыз, шулай бит 3 ел, 4 ел, 10 ел, 15 елда булырга мөмкин. Әмма нәрсә әйткәнебезне, нәрсә сөйләгәнебезне аңламаска мөмкин. Шуңа да менә без шушы тәфсир дәресләрен башларга булдык. Ким дигәндә, менә бу сүрәләрнең безгә мәгънәләрен белергә кирәк. Намазыбызда хушуклыкны арттырыр өчен дә һәм гомумән тагын да иманыбызны, тақвалыгыбызны арттырырга, куәтләр өчен. Чөнки аңласак, фикерләсәк, шушы укыган сүрәләр турында без тагын да динебездә үсә алабыз, тагын да тормышыбызны нурландыра алабыз. Менә бигрәк тә Фатиха сүрәсен һәрбер мусульман кешесе инде кичкенәдән, кичкенә вакытында өйрәтмәсәләр, үскәч белергә тиеш, һәм аны яттан дөрес укый белеп кенә түгел, әмма мәгънәсен дә аңлап укырга тиеш. Чөнки бу бик тә мөһим аят, сүрә. Чөнки һәр намазда аны укырга кирәк. Менә бу да өстенлеген күрсәтә. Фатиха сүрәсенең башка сүрәләрдән караганда, менә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте бит, "А'замас сура" диде, иң бөек сүрәләрнең берсе диде. Шул намазда һәрбер рәкъгатьтә Фатиха сүрәсен укырга кирәклеген дә шуны ассызыклый. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? "Салата лиман лам яқра би уммул Кур'ан" диде. Муслим риваятендә килә торган хадистә нәрсә ди? Кешенең ди намазы юк ди, әгәр дә ул Коръәннең анасын укымаса. Ягъни Фатиха сүрәсен инде. Менә бу да күрсәтә шушы Фатиха сүрәсенең калган сүрәләрдән аермасын, аның өстенлеген, аның дәрәҗәсен. Һәм әле аның өстенлеген күрсәтә Фатиха сүрәсенең берничә исеме булу. Аллаһу Тәгаләнең дә бит инде безгә билгеле булган 99 исеме бар. Шулай бит, бу да инде күрсәтә аның менә бу кудрәтен, нинди зур хикмәтен. Һәм менә бу Фатиха сүрәсендә берничә исеме бар. Берсе менә шушы хадистә килгәнчә Уммул Кур'ан, Коръәннең анасы дигән Пәйгамбәр саллаллаху. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, баланың яратылышында да асыл аның әнисе. Шулай бит, әнисе аны тудыра, әнисе аны 2 ел имезә, тәрбияли, әтисенә караганда күбрәк вакытын сарыф итә. Ягъни шушы баладагы кайбер сыйфатлар ул анадан алына. Ана бирә тәрбия, ана аны әдәп-әхлакны өйрәтә. Ягъни бөтен күп нәрсә әни кешегә кайта. Баланың инде менә җәмгыятьтә үзенең ничек тотышы. Һәм менә монда да Фатиха сүрәсендә булган 7 аят та, Мәккәдә ингән аят, сүрә. Мондагы мәгънәләр тулысынча Коръәннең кыскача конспекты, бөтен Коръәндә булган мәгълүматны алар кайта шушы Фатиха сүрәсенә. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, иң беренчесе таухид, ягъни Аллаһны бер итү. Һәм менә Коръәнгә дә карасак, бик күп аятлар килә нәрсә турында? Таухид турында. Шулай бит, Аллаһу Тәгаләне бер итү, Аллаһтан гына сорарга кирәк, Аллаһка гына ибадат кылырга, Аллаһка гына тәвәккәл кылырга, Аллаһтан гына өмет итәргә бөтен аятлар.
Һәм менә Фатиха сүрәсендә дә шул: "Ияка нәгъбуду, ияка нәстәгыйн". Сиңа гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Күңелне ярдәмне Аллаһтан гына сорай кирәк, гыйбадәтне Аллаһ Тәгалә генә кылырга кирәк. Алхамдулиллаһи раббил аламин, галәмнәрнең тәрбиячесе. Аны бу күрсәтә, шулай Аллаһ Тәгаләнең көч-кодрәтен бөтен галәмнәр белән идарә итүен. Шулай Коръәндә бик күп ахирәт турында, ничек кыямәт көне башланачак, кыямәт көндә нәрсәләр булачак, кубарылу, хисап көне. Шулай бит бик күп аятлар Коръәндә һәм Малик яумиддин, кыямәт көне патшасы Фатиха сүрәсендә. Менә бу аятта күрсәтә, кыямәт көне турында уйландыра. Төрле безнең Коръәндә бар кыйссалар, гыйбрәтле вакыйгалар бик күп. Һәм монда да менә шушы гыйбрәтле кысса вакыйгалардан нәрсә? Сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валаддалин дибез. Шушы ниъмәтләнгән кешеләр юлыннан безне алып барсаң, ачуың төшкән, адашканнардан кылмасаң иде. Шулай кемнәр ул ачуы төшкән, адашканнар, безгә гыйбрәт алырга. Менә шушы бөтен Коръәндә булган күпчелек аятлар кайта безнең Фатиха сүрәсенә. Фатиха сүрәсе безне уйландыра шушы Коръән турында. Шуңа да Коръәннең анасы диләр. Һәм аның икенче исеме Сәбъ мәсәни, 7 мактау. Чөнки Фатиха сүрәсе безнең 7 аяттан тора һәм күпчелеге Аллаһ Тәгаләне мактау, Аллаһ Тәгаләне зурлау, данлау. Һәм инде иң беренче исеме без белә торган ул Фатиха, ягъни ачып җибәрүче. Коръәндә инде иң беренче ачылып җибәрә шушы сүрә белән. Һәм ул ачучы дип атала. Фатиха, ягъни ачылган, Фатих ачучы. Коръәнне ачып җибәрә шушы сүрә белән. Әмма бу аңларга кирәкми, Фатиха сүрәсе иң беренче ингән аят дип юк. Беренче ингән аятлар безнең Алaq сүрәсе дип. Шулай бит, Иqra бисми раббикаллази халaq. Фатиха беренче иңмәде, әмма ул беренче инде Коръәнгә куелды, чөнки бөтен Коръәннең кыскача мәгънәсен үз иченә җыйган, туплаган. Һәм шулай Алaq Коръәннең бер исеме дип әйтәләр кайбер галимнәр инде. Руқия, ягъни эшкерүче дип. Чөнки менә бер кызыклы шундый вакыйга була бит инде. Шифа алалар шушы Фатиха сүрәсен инде укып. Һәм шуңа да аны бу безнең хадистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу инде бер җирлеккә, Бухарида килә торган хадис бу, риваятын әйтергә тәмам. Бер җирлеккә Пәйгамбәр саллаллаһу сахабаларны җибәрә. Эшлекле сәфәр белән инде. Һәм кич белән булар йокларга була, элек бит инде менә транспортлар булмаган, машиналар, сәпитләр дип инде, поездлар, самолетлар, җәяү йөри торган булганнар бөтен җиргә. Һәм бөтен провизияны дик, азык-төлекне үзләре белән йөрткәннәр. Һәм болар юлда барганда кич белән инде бер авыл кырыена туктаганнар. Һәм буларның ашарларына беткән. Теге авылга барганнар, менә без шундый мусафирлар, сәфәрчеләр, безне кунак итә алмассызмы икән, ашарга бетте. Әзрәк кенә ярдәм итә алмассызмы дип. Әмма алар бик юмартлык күрсәтмәгәннәр. Ашатмаганнар, кунак итмәгәннәр. Һәм булар инде кире үз урыннарына кайтып, инде шунда авыл кырыенда гына йокларга булганнар. Без беләбез, гарәпләр бик юмарт булганнар. Бик кунакчыл булганнар. Әмма булар бик андый сыйфатлар белән инде сыйфатланмаганнар. Әмма шушы төнне шу авылда, шушы авылның хәзерге телдә әйтсәк, председатель инде, әлеге инде ул теге шушы кавымның диек инде җитәкчесе, вожак, чаян чага төнне.
Һәм болар үзләренең табиблары белән, үзләренең давалары белән даваларга тырышканнар, әмма бернинди дә шифа килмәгән бу кешегә. Берни даваның файдасы булмаган. Һәм болар аптырагач инде, нишләргә белмәгәч, берсе әйткәндә, мусафирлар йоклый авыл кырыенда, безгә килгәннәр, без аларны кунак итмәдек инде, бәлки аларда берни дава бардыр дип. Һәм җибәрәләр. Бездә дава бар диләр инде сахабалар бу кешегә инде. Әмма безнең бер шарт бар, безгә сарык бирәсез ди. Шушы укыган өчен, сәбәп кулланган өчен бу кешене даваларга. Алар ризалашалар. Һәм шушында барып, сахабалар шушы Фатиха сүрәсен укыйлар. Һәм Аллаһның рәхмәте белән инде бу кеше давалана. Аллаһның шифасы килә. Һәм сарыкны алып кайтып китәләр. Һәм буларның күңеленә инде шик керә. Дөрес эшләдек микән дип. Ягъни Кур'ан укыган өчен, Кур'ан укып үзенә күрә бер акча эшләгән өчен инде шик керә дә, һәм Пәйгамбер саллаллаһу шушы вакыйганы сөйлиләр. Пәйгамбер саллаллаһу әйтә: "Ва ма адрака аннаху руқя". Сез каян белдегез? Шушы Фатиханы руқя, ягъни шикерә торган сүрә дип, шикерүче, ягъни шифа бирүче дип инде. Һәм әйтә: "Хузуха", ягъни сарыкны алыгыз ди. "Вадрибу ли биса". Миңа да ди, бер өлешен китерегез ди. Ягъни Пәйгамбер саллаллаһу монда күрсәтә инде, шушы шикергән өчен бүләк алырга рөхсәт ителгәне. Сахабаларның күңелендә шик калмасын өчен үзенә дә сорый шушы бер өлешен. Һәм бу галимнәр әйтте, шикергән өчен бүләк алырга ярый. Һәм бу да инде күрсәтә, менә шушы Фатиха сүрәсен укып та даваланып шифа табып була. Һәм ул шифаны без тәнебез эчендә, күңел, калп авыртулары эчендә табып була. Чөнки безнең бит әле тәнне даваларга күпкә җиңелрәк. Шулай бит. Дару эчәсең, система куясың, операция ясыйсың. Нәнир физик йогынтылар белән, менә күңелне давалау, монысы күпкә авыррак. Тәкәбберлектән, риядан давалану бик читен, бик авыр. Чөнки һәр вакытта да син үзеңне күрсәтәсең килә, үзеңне танытасың килә, үзеңне генә гел мактаганнарын телисең. Син һәр вакытта да сиңа карап торуларын өмет итәсең. Теге центр внимания буласың килә. Бу риядан давалану бик авыр. Ул сөйләгәндә генә җиңел. Ихлас булырга кирәк, ният дөрес булсын дип, телне селкеткәндә генә җиңел. Әмма чынлап торып даваларга алынсаң, менә шушы күңелеңне менә ихластан савап өмет итеп, Аллаһ Тәгаләдән шикерсезлек, Аллаһ өчен бар эшемне эшлим дип, ул бик авыр. Бер дә җиңел түгел. Һәм менә шушы Фатиха сүрәсендә укып фикерләп, бер сәбәп булалар шушы риялардан, зөлмлыклардан даваланырга. Һәм бер галим әйткән ич, мин ди Мәккәдә ди бик озак вакыт яшәдем ди. Табиблар да юк иде ди, дарулар да юк иде ди. Бары тик үземне давалый идем ди, шушы Фатиха сүрәсен укып ди. Һәм ди, шуңа гаҗиб иде тәэсире ди. Күп вакытта ди ярдәм итә төрле ширләрдән ди. Һәм ул чынлап та кайбер вакыт я башың авыртып китә, я ишең авыртып китә, мәсәлән, төнне йоклар алдыннан, я сәфәрдә булганда дару булмаган. Һәм чынлап та күп Фатиха сүрәсен кулыңны авырткан җиргә укыйсың, чынлап торып Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Авырту басыла. Әмма монда сорау туа, кайбер кешеләр әйтә, менә Кур'ан укыйм, дуга укыйм, әмма авыртудан арынып бетә алмыйм, яки авырту басылмый дип инде. Әмма монда бик каты бер зур сәбәп бар. Ул да булса ышану. Аллаһка һәм аның шушы чынлап та сүрәләре шифа бирә, бернинди шиксез дигән каты ышану булырга тиеш. Әгәр дә укый торган кеше ниндидер күңелендә шиге бар икән,
Булышырга мөмкин. Бәлки булышмаста, нендер шик шундай. Күбрәк таяна икән сәбәпкә. Менә мондый укуларга бик ышанып бетми икән, бу вакытта шифа булмаска мөмкин. Һәм шулай ук укучы бик каты ышана, берни шиге юк. Әмма менә кемгә укыйлар? Авырту кеше мәсәлән ята, аны эшкерәләр. Әгәр дә шушы авырткан кеше шулай күңелендә шик бар икән, укып карасын, бәлки шифасы тияр. Мондый вакытта шулай ук шифа килмәскә мөмкин. Ягъни укучының да бернинди шик булырга тиеш түгел. Бу чынлап торып шифа бирә, Аллаһның сүзләре. Һәм кемгә укыйлар? Авырту кешенең дә шушы сүрәгә дә, шушы сүрәгә түгел, гомумән Куръанга, шушы эшкерүгә дә берни шиге булырга тиеш түгел. Һәм инде өченчесе, укыла торган сүрәне дөрес итеп уку кирәк. Әгәр дә ватасындыра укыйсың икән, мәгънәләрне үзгәртеп анда. Далин уна залиннәр дип әйтеп анда. Иһдина уна иъдина дип укысаң, шуны мәгънәне үзгәртә торган. Бу вакытта шулай шифасы килмәскә мөмкин. Шуңа әгәр дә без Куръанны укып эшкәрәсебез килә икән, яки Фатиха сүрәсе белән генә инде безнең күңелдә нишләргә тиеш? Бернинди шик булырга тиеш түгел. Шушы Куръан чынлап торып шифа бирүе турында. Һәм шуңа да менә тырышыйк шушы авырткан вакытта да дарулар эчкәнче дип, уколлар кабатканчы система беренче Аллаһы Тәгаләдән сорап, шушы сүрәләрне инде укып карарга. Әгәр дә чынлап торып Аллаһ белән элемтәбез яхшы икән, иманыбыз көчле икән, Аллаһы Тәгаләдән шифа киләчәк. Менә шуңа да безгә иман өстендә, тақвалык өстендә эшләргә кирәк. Шушы безнең Куръаныбыз, укыган сүрәләребез безгә инде дава, шифа булсын өчен. Булды, менә бу кыскача гына Фатиха сүрәсенең инде кайбер мәгънәләре, исемнәре. Менә Фатиха сүрәсен ни өчен кыскача дидек? Фатиха сүрәсе турында бик күп сөйләп була. Чөнки Фатиха сүрәсе турында гына аерым зур китаплар язганнар. Хәтта менә бер Ияка нәгъбуду, Ияка нәстәгин гына да 3-4 томлы китаплар язганнар. Бик күп сөйләп була. Әмма безнең бит инде максат менә кыскача рәвештә аңлатып чыгарга, нинди мәгънәләрне үз иченә җыя. Шуңа күрә без сузмыйча кыскача гына сөйләргә тырышырбыз, укыганда истә калсын өчен. Моны тыңлап, аңлап, нәрсәне укыйбыз, нәрсә аңлата Малик Яумиддин, Иһдинас сиратал мустақим укыганда аңлар өчен. Менә шулай Фатиха сүрәсенә керешкәнче, гомумән Куръанны ачкач, без Куръанны укый башлар алдыннан Фатиха сүрәсе булсынмы, башка аятлар булсынмы, иң беренче әле истиаза әйтергә тиешбез. Ягъни Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Таш белән атылган шайтаннан яки таш атып куелган шайтаннан Аллаһы Тәгаләдән ярдәм, саклау сорыйм дип. Аузу дигән сүз сыгыну, ягъни яклау, саклау сорыйм дигән сүз. Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә, Нәхл сүрәсенең 98-нче аятында: "Фәизә караътал Кур'ана фаста'iз биллаһи минәш шайтанир раҗим". Әгәр дә Кур'ан укысаң, син Аллаһка сыгын ди. Ташлатып куелган шайтаннан ди. Шуңа күрә, әгәр дә без Кур'ан ачабыз икән укырга, иң беренче укыр алдыннан безгә "А'узу биллаһи минәш шайтанир раҗим" дип әйтергә кирәк. Чөнки ни өчен а'узу саклау, яклау дидек бит, сыгыну, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйсың шушы шайтаннан. Чөнки шайтан ул нәрсә? Һәрбер хәерлектән ерак итүче зат.
Yani һәрбер хәерлектән, әҗерле, саваплы, изге гамәлләрдән ерагайта кем? Шайтан дигән зат. Һәм ул шайтан шушы Коръән укыганда безгә вәсвәсә кылмасын өчен, төрле уй-фикерләр кертмәсен өчен укый башлыйсың бит. Анда монда үй җыештырылмаган, монда посуда юылмаган, моның белән сөйләшмәдек әле, моның хәлен белмәдең әле дип төрле уй-фикерләр керә бит. Шундый төрле вәсвәсәләр кылмасын өчен без Аллаһ Тәгаләдән саклау, яклау сорыйбыз. Шушындый безгә уй-фикерләр кермәсен өчен. Һәм шулай ук ачу чыкканда әйтергә кирәк. Чөнки ачу ул шайтаннан, кызып китү, кызыну. Шулай шайтаннан. Һәм шулай ачу чыкканда аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтсәк, без ачуыбызны басабыз. Төрле шик-шөбһәләр кергәндә аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтергә кирәк. Була бит шундый. Дин, кыямәт көне турында, Аллаһ турында шикләнәбез, чынлап та бармы икән? Бу әкият түгелме икән дип. Бу вакытта да шулай бу шайтанның вәсвәсәсе, шайтанның инде безне адаштырырга теләве, бутавы. Шул вакытта да без аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтергә кирәк. Күрәм, Коръәнне ачтык икән, безгә иң башта аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтергә кирәк. Һәм сүрә башлана икән, Коръәнне менә сүрә башыннан укыйбыз икән, ул вакытта нишлибез? Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтәбез. Рахимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм дип. Әгәр дә инде сүрә башыннан түгел, сүрәнең, мәсәлән, Бакара сүрәләре, Имран, Ниса, алар бит инде озын сүрәләр, шулай бит. Без анда тулысынча укып чыкмаска мөмкинбез бер утыруда инде. Ул вакытта инде сүрәне урта бер җиреннән башлаганда без аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим белән дә шикләнә алабыз. Бисмилла әйтсәң дә бер проблема юк. Әмма аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип сүрәне инде укып та китә алабыз. Сүрә башында укыганда инде бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтеп укый башлар икән. Нәрсәне аңлата? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ягъни Аллаһның шушы күркәм исеме белән, Аллаһ исеме белән, Аллаһ Тәгаләнең иң бөек исемнәренең берсе. Ни өчен дигәндә, чөнки Аллаһ илаһ дигән, хакыйкый илаһ, бер аңа гына гыйбадәт тиешле дигән мәгънәгә ия. Аның тамыры илаһ. Илаһ табыну объекты, шулай бит? Кеше бит шуның өчен яратылган, бу дөньяга килгән, табынырга, гыйбадәт кылырга. Кеше телиме, теләмиме, ул кемгәдер буйсына, кемгәдер гыйбадәт кыла, кемгәдер итагать итә, кем белән булса да күңелен бәйләп яши. Кемнәндер өметләнә, кемгәдер тәвәккәл кыла, кемнәндер курка, кемнәндер ярдәм өмет итә, ярдәм сорый, яклау. Ул бөтенесе шушы илаһ белән бәйле мәсьәләләр. Әмма артикле кергәч, Аллаһ исеме барлыкка килә шушы илаһтан. Ягъни шикләтә, шушы гыйбадәт булырга тиеш билгеләтә кемгә генә? Аллаһка гына. Чөнки хакыйкый безне саклый ала бөтен бәла-казадан. Ул Аллаһ. Хакыйкый файда, ярдәм итә ала Аллаһ Тәгалә. Зарардан да саклый ала, файда да китерә ала. Калган кеше уйлап чыгарган илаһлар, алар хакыйкатьтә берни файда да китерә алмый, зарардан да саклый алмый. Һәм шуңа да менә бисмиллаһ, Аллаһ исеме белән. Ягъни Аллаһның исеменнән бәрәкәт сорап, хәерле нәтиҗә сорап, аннан ярдәм сорап башлыйм шушы эшемне. Шуңа да иң хәерле эш Коръән уку, иң хәерле зикр. Без Аллаһтан шушы Коръәнне укырда бәрәкәт булсын өчен, әҗр савап булсын өчен, Аллаһның ярдәме безгә бик тә кирәк. Шуңа да без бисмилла дип башлабыз. Бисмилласыз башланган эш ул бәрәкәтсез, хәерле нәтиҗә бирмәячәк. Ә менә бисмилла белән башланган эш һәр вакытта да хәерле нәтиҗәле булачак. Шуңа да без һәр вакытта да бисмилла әйтергә. Ашар алдыннан да, дәрес
хәзерләр алдыннан да, идән чыгып киткәндә дә, машинага утырганда да, эшләр алдыннан да, посуда юыр алдында, ашарга пешергәндә дә, гомумән нәрсә генә эшләргә ниятләсәк, әгәр дә хәерле нәтиҗәсен күрәсебез килә икән, нәтиҗәле эш безгә Аллаһның шушы күркәм исеменнән Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт сорап, ярдәм сорап башларга кирәк. Коръән укыганда инде Бисмиллаһир-рахманир-рахим тулысынча әйтәбез. Әмма калган шушы дөньяви эшләрдә без шикләнә алабыз бисмилла белән генә. Бисмилла дип әйттек икән ашарылнан, әлхәмдүлиллаһ. Димәк, без Аллаһны зикр иттек. Димәк, Аллаһ зикр ителгән эш ул инде бәрәкәтле була. Ар-Рахман, ягъни Ар-Рахман, Ар-Рахим аларның тамыры бер рахма, рахимлелек. Һәм монда күрсәтә Ар-Рахман бу дөньяда Аллаһ Тәгалә бар мәхлукатка да рахимле. Чөнки күрәбез, тирә-якка карасак, имансызларга да Аллаһ Тәгалә ризык, байлык бирә, иманлыларга да. Шулай бит? Менә Рахим, рахимлелеге шикле. Кемгә генә? Кыямәт көнендә бу рахимлелек булачак Аллаһка иман китереп, аның кушканнарын үтәп яшәгән мөэмин мусульманнарга гына. Кыямәт көнендә инде Аллаһ Тәгалә рахимле булмаячак имансызларга, кафирләргә, атеистларга, шу Аллаһны инкар итүчеләргә, аңа гыйбадәт кылмаучыларга, аңа тиңдәшлек кылып башка сыннарга, путларга табынып яшәүчеләргә. Менә монда без белдек Аллаһ Тәгалә үз исеме. Аллаһ, Рахман, Ар-Рахим. Менә Коръәндә дә шулай исемнәре килә, һәм тырышырга кирәк шушы исемнәр мәгънәсен аңлап ятларга. Ни өчен? Дуа кылыр өчен. Менә Аллаһ Тәгаләгә без исеме белән мөрәҗәгать итәбез икән дуа кылганда. Дуа кылуыбызга җавап килү ихтималы күбрәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә ярата, аңа үз исемнәре белән мөрәҗәгать итеп дуа кылулар. Аллаһ Тәгалә әйтә бит Коръәндә дә, Аллаһтан күркәм исемнәре бар, шушы исемнәр аша сорагыз ди. Менә без кешегә дә бит кеше ярата исеме белән эндәшүен. Шулай бит, кешегә менә исеме белән әле аңа өстәп, әтисе исемендә өстәп җибәрсәң инде күтәрелеп китә, шулай бит канатланып. Кеше ярата, о, кара, минем исемне истә калдырган икән ди, мине хөрмәт итә ди, исемнәрне ятлаган ди, исем белән дәшә ди. Кешенең дә сиңа карата хөрмәте арта. Һәм шуңа да менә без Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен өйрәнеп, шушы исемнәре аша сорыйбыз икән, мәсәлән, Ар-Разак ризыкландыручы, Әл-Ваһһаб бирүче, Әл-Фәттах ачучы, Ар-Рахман, Ар-Рахим. Ягъни, нәрсә сорыйбыз, шуның максатына карап, шушы исемне туры китереп сорыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә безгә бирәчәк. Мәсәлән, гөнаһларыбыз күп, шулай бит. Без телибез икән шушы гөнаһлардан арынырга, чистарынырга, пакланырга, без сорыйбыз ничек итеп: "Эй Раббым, син Ар-Рахман, Ар-Рахим, син рахимле, син шәфкатьле. Әл-Гаффар, син гафу итүче. Әт-Тәвваб, син тәүбәләрне кабул итүче. Минем гөнаһларымны гафу итсәң иде, рахимле булсаң иде, ярлыкласаң иде, гөнаһларымнан арындырсаң иде" дип, бу вакытта өмет зуррак, чөнки без Аллаһ Тәгаләнең исем аша сорадык. Шулай, әгәр дә мәсәлән балалар юк ди, яки оныклар юк ди, әби бабалар, оныкларны сөясе килә ди, балаларында әле һаман оныклар юк ди. Без сорыйбыз ничек? Әл-Ваһһаб, бирүче. Раббым Алла, син Әл-Ваһһаб, син бирүче. Безгә оныклар, безгә балалар бирсәң иде. Ар-Разак, Раббым, син күркәм исем, Ар-Разак ризыкландыручы. Ризыгымны киңәйтсәң иде. Малымны арттырсаң иде, хезмәт хакымны арттырсаң иде, хәерле, хезмәт хаклы, хәләл маллар, кәсепләрен бирсәң иде. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә исемнәрен өйрәнеп сорапбыз икән, дуабызга җавап килү ихтималы күпкә зуррак, гади генә бир дип сорауга караганда. Һәм менә шуңа да шушы сүрәләрне өйрәнгәндә без аның Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен әйтәбез, һәм ятлап барырга кирәк, шушы исемнәр белән инде сорарга кирәк. Һәм шуңа да Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип карагыз. Фатиха сүрәсен укыр алдыннан да күпме башта Аллаһтан яклау, саклау сорыйбыз. Шушы Коръәнне укыганда төрле начар уй-фикерләр кирип, дөньяви
мәшәкатьләр безне тайпылдырмасын өчен, русча әйтсәк, отвлекать итмәсен өчен, комачауламасын өчен, һәм шушы Коръән укуыбызга Аллаһ Тәгалә бәрәкәт иңдерсен өчен, хәерле нәтиҗәсен, файдасын күрер өчен без Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт сорыйбыз. Ничек итеп? Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип. Һәм калган эшләрдә дә инде әйттек нәрсә бисмилла дип әйтергә кирәк. Шуңа да менә бу күркәм аят белән Коръәнне укый башларга кирәк. Бу инде Фатиха гына кагылмый, гомумән тагын бер кабатлы Коръәнне укый башлар алдына шушы әгъүзу биллаһи минәш шайтанир раҗим сүрә башы икән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтергә кирәк. Әгәр дә инде сүрә уртасыннан икән, әгъүзу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип тә җитә. Һәм шушы бисмиллалар әйтсәк, бу вакытта инде безнең эшебез нәтиҗәле булачак инде. Безгә инде шушы дәрес белән туктарбыз, калган дәрестә калган аятларны алып бетербез. Менә бүген шушы мәгълүматны истә калдырсак, аны калганнарга сөйләсәк, ирештерсәк, бик файдалы булыр. Һәм инде шушы бүген дәрестә алган файдалар белән гамәлдә куллансак, Коръән белән яшәүчеләрдән булырбыз һәм һичшиксез тормышыбызны Аллаһ Тәгалә нурландырыр. Чөнки Аллаһ Тәгалә ярата, аның куллары аның сүзен укып, фикерләп гамәл кылалар икән, һичшиксез Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә тормышыбызга. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә киләсе дәресләрдә дә шушы сүрәнең аятларын аңлап, мәгънәләренә төшенеп, тормышыбызда кулланып, тагын да бу дөньяда һәм ахирәттә дә бәхет, сәгадәткә ирешеп, зур уңышларга ирешергә Аллаһ Тәгалә юлларын ачса иде. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.